Saldırıları. Eğer bir gavutta salap sileşe sevirler var mı? Kalır işler bitiririz, başkaları oyunca manatsı işler bitirdi. Halit de gamsın. Ankara ol vapras kaylanıp etmeyiz. Deyden. Hayırlı hizmetli işler. İki garantiyeli organizatsiya barımızda biləsiz. Soңғы өзгәрішләр буенча тагын кат искәртеп китәсе килә. Безнең гидроservis Лифатмыска җитәкләгән оешмадан 4 җирлек күчә коммун сервиска. Бу Туке, җирлеге Уразай, Усы һәм Ой җирлекләре. Бу шунда караганда инде алар өчен передача моментында эшне сагыда җиңеләйтә. Так, алгоритм передача но ләкин команда безнең объектларны передавайту дәрәҗәсе бик түбән. Бу буенча проблема юк бит инде. Объятие собственностьда документ бар икән, изъятие турында язасыз. Без, соответственно, коммун сервиска биреп куябыз. Гидросервиста бер үзенчәлек керәчәк инде, пока концессия дип эшләмибез. Потому что экономика расчетлар белән ул безнең тагын бер елга ким дигәндә сузыла. Шуңа күрә монда әзгенә икенче төрлерәк, моның өчен эшләсә безгә һәрбер җирлек башлыгы менә бу скважиналар оценка, шул оценка нигезендә безнең Лифатмыскача аукцион аркылы чыгарып бирергә тиеш булабыз. Коммун сервиска кагылган объектлар безнең 53 барлыгы. Мен бүген сүзне алып барам скважиналар турында җәмәгать. Ниләр турында түгел, трассалар турында түгел. Безгә лицензияга барырга пока иң беренче рәттә скважина кирәк. Һәм аның сопутствующий документлары. Мен бүген шуның турында сүз алып барам. Инде башта процентлар белән күрсәтәлек. Теге ЗСО проектлары башка ниләр белән аннан китергә уйладым. Шуннан безнең коммун сервисыннан килеп чыга 53 объект барлыгы җирлекләр буенча күрсәтелгән. Шуларның инде заявление язылган, менә икесенә. Бүген чалманарга 2 объектына күтәреп бирелде. Казнага бирелгән, бүген көндә казнада 3 объект. Һәм барлыгы деятельностька бирелгән оешмага уже безнең аркылы үтеп киткән булып тора инде 9 объект. Гидросервиска килгәндә безнең 38 объект барлыгы. 38 объект. Шуның казнага икесе генә, тәләкәйнеке генә бирелгән. Алганнарда вообще хәрәкәт юк. Лицензия алыр өчен оешмага кирәк именно скважинаның паспортлары, скважинаның сопутствующий документлары, ЗСО документлары. То есть перечинне алар бүген безгә формировать итеп җибәрәбез диделәр. Мен инде сезгә учетымда аны кире юнәлтәм. Но әйдәгез кулыгызда документ бар бит, нигә сузырга инде? Оценка эшләтәсез, передавайтәсез. Калашмас өчен Абдулла әйткәндәй графигын эшләп бирегез, шартлар булсын. Алмаш